Казан утлары журналы җәмәгатьчелеккә Рафис Корбанның «Тәүбә көне» китабын тәкъдим итте. Әлеге басма Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 15нче китап. Рафис Корбанның яңа китабына «Тәүбә көне» һәм «Бер уч туфрак» повестьлары кергән. Аларда хәзерге заманда кешеләрнең рухи тормышына кагылышлы гыйбрәтле хәлләр тасвирлана. «Тәүбә көне» китабының мөхәррире, Казан утлары журналының җаваплы сәркәтибе Ландыш Әбүдәрова китапка исемне дә ул куйган. Şahsen benim bu soңгы kitabım indi. Ул минем ике повестьм анда. Берсе Тәүбә көне дигән һәм Бер уч туфрак дигән. Икесе дә аларның багышлана. Менә анда темалар әлбәттә киң. Иң беренче тема ата белән бала, ата һәм уллар мөнәсәбәтләре. Ул бит инде теге Тургеневның аты идитесеннән килә бит инде безнең теге шундый ата һәм балалар мөнәсәбәтләре, теге алар берсен аңламыйлар, балалар уйлыйлар инде әтиләр дөрес эшләми дип, әтиләр уйлыйлар инде яшьләр дөрес эшләми дип. Һәм теге ахыр чиктә инде бер нигә фикергә, бер нәтиҗәгә килеп, тормыш шулай дәвам итә.